Никадәр генә чакрымнар безне араламасын, барыбер Газиз апам ерактагы кояш сыман күңелемне җылытып, гомеремне бизәп килә, дип башлана ерак Нигань шәһәреннән килгән җылы эчтәлекле котлап сәламе. Бүген безнең өчен кадерле кешебез, Газиз апабыз Альбикова Рәйсә Хайдаровна 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны энесе Рөстәм, тормыш иптәше Гөлфия, кызы Гөлнара, тормыш иптәше Сережа, уллары Богдан, кызы Регина котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз кешебез Иске Кулатка районы Кирюшкино авылында якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап ултырышлык куеп, бухгалтер һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән авылга кайтып, хезмәт юлын башлап җибәрә. Шул чак гомерлек юлдашы, җизнәбез Альбиков Зөлкарнәйне очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике гүзәл кызлары, Римма һәм Зөлфияне тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде алар Мәскәү шәһәрендә гомер кичерәләр. Әлеге гомер өлешен апам 4 татлы оныгының Газиз әбисе буларак та каршылый. Кызганычка каршы пар канат кагып, әлеге юбилеена апабыз җитмәде. Әмма шуңа карамастан, авылда яшәсә дә ул ялгыз түгел. Күп санлы дус туганнары гел аның янәшәсендә. Өстәвенә ул еш кына оныклары янына бара. Мәскәү белән Кирюшкино арасын якынайтып бетерде. Апам ялгыз булса да үзенең хуҗалыгын алып бара. Бакчасында төрле җиләк-җимешләр, яшелчәләр үстереп, кош-кортлар асрый. Аның уңганлыгы турында сөйләп тә бетергесез. Әнкәй янына кайткандай, җылы күңелле апабыз янына без дә еш кына кайтырга ашкынып торабыз. Ул да гел кылач җәеп, ачык шат йөзе белән каршылый. Аның киңәшләре безнең гомер барышында гел юлдаш булдылар. Авыр чагыбызда да, шатлыклы мизгелләребездә дә ул безнең белән бергә. Апабызга 60 тула дигәнгә без үзебез дә әле ышанып җитмибез. Чөнки күз салыгыз, ул бигрәкләр дә яшь, чибәр күренә. Син барыбызның да кем нәрсә белән ни эшләгәнен белеп торасың. Ялгыш кына юлдан тайпылсак, вакытында дөрес киңәшеңне бирәсең. Җитди кисәтүләреңне дә ясыйсың. Без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Туган көнеңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәвеңне телибез. Гомерең матур үссен, бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә хәзер. Бүген без сине нык назлап, кочып, яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып, тормышка ашырсын. Бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Якыннарыңның җылысын тоеп, балаларыңның игелеген күреп яшә. Якын кешебезнең туган көне, барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдә шыңлый тавышы, карашы кояш төсле, үзе нечкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насып итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Кадерле Рәйсә Хайдаровна, якыннарыгыз сезгә җир шарының бар якты теләкләре белән бергә матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Günün bilen kutla, şeşekler bülek iten. Dileklerinin izgelerin, dik barı tülep giten. Taza savul gel şat yaşa, kaygı kurmasine bir de. Hürmetlisin, kadir
Hürmetlisin, kengişi bulsun bizge. Taza savul gel şat yaşa, kaygı kurmasın birde. Hürmetlisin, kadirlisin, kengişi bulsun bizge. Günün bilen kutlap, sina jır bağışladım. Bulsam senin yanlarında, tarala sağışlarım. Taza savul gel şat yaşa, kaygı kurmasın birde. Hürmetlisin, kadirlisin, kengişi bulsun bizge. Taza savul gel şat yaşa, kaygı kurmasın birde. Hürmetlisin, kadirlisin, kengişi bulsun bizge. Tuğan günün bilen kutlap, Quyaş nurların sibe. Uzun ömür ak bəxtlər, Barı dilimin siva. Taza savul gel şat yaşa, kaygı kurmasın birde. Hürmetlisin, kadirlisin, kengişi bulsun bizge. Taza savul gel şat yaşa, kaygı kurmasın birde. Hürmetlisin, kadirlisin, kengişi bulsun bizge. Hürmetlisin, kadirlisin, kengişi bulsun bizge. Kengişi bulsun bizge. Gelecekке varır yolun, şuşu günden başlanar. Tuğan günde dileklerinin dilimiz gezsin. Cevap deyip bunun aşık, ömürler şola bitsin. Tuğan günde dileklerinin dilimiz gezsin. Cevap deyip bunun aşık, ömürler şola bitsin. Yazımı küzmü şeymi kışımı, İng matur gün tuğan gün. Bäxit şatlıkka türünüp, sen dünyaga kelgen gün. Tuğan günde dileklerinin dilimiz gezsin. Cevap deyip bunun aşık, ömürler şola bitsin. Tuğan günde dileklerinin dilimiz gezsin. Cevap deyip bunun aşık, ömürler şola bitsin.
белән. Күрәле сине котларга дуслар, туганнар килгән. Туган көндә теләкләрен телибез иңгезгесен. Җырлап диеп күңел ачып гомерләр шаулап үтсен. Туган көндә теләкләр